Иткән булалар, переносить иткән булалар. Мин дөньяда булмасам, обязательно проведите эти программы, при себе держите. Онытмагыз җырларын, җырланмаган җырларны да өйрәнегез. В общем, продолжайте. Традиция. Хочется, чтобы аның җырлары күбрәк яшәсеннәр. Сез яшәсәгез, аларның җырлары да, аның җырлары да яшәр, понимаете? Менә шулай. Переносите, переводите следующее поколениега. Хәтер булганда без яшибез. Үзегезнең поколениегездән дальше переносите. Не теряйте чувство прекрасного сәнгатьтә. Ансы да бар. Ну, в общем, всего вам самого-самого. Бу минем ике малай. Шундый әйбәтләр иде. Иде. Әйбәтләр. Шулай булып калыгыз, ярыймы? Үсегез творческий. Сара апагызны онытмагыз. Мине дә онытмагыз. Беләсез, кая торам. Приходите. Бу инде правнуклар әллә нинди минем өчен, конечно, бөтенегез бик якыннар һәммәсе. Бер первый, второй, третий, четвертый курс. 4 ел подряд, понимаешь ли, аралаштык. Менә шулай, бик зур рәхмәт сезгә дә. Я просто очень тронута. Ага. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Менә бит, апа, сезне менә хөрмәт итеп